Иртә белән бүген бар галәмнең чәчкәләрен җыеп, сөекле кешебезнең алларына китереп куясыбыз килә. Иң матур гөлләрнең дә гүзәле булган Газизә әниебез, яраткан әбиебез, Татарстан Республикасы Балташ бистәсендә яшәп килүче Шакирова Алия Ханафи кызы 60 яшьлек күркәм юбилеен каршылый. Дип язганнар безнең тапшыруга якыннарыгыз. Улыгыз Расил, киленегез Рассета, улыгыз Рафил, киленегез Гөлназ, аныкларыгыз Равил, Кәрим, Әмир, Мәрьям, Адель, Айлина, кыдагыегыз Яңа Терешкадан Расимя Шамиловна һәм Нурмадан Фирдания Шарифзяновна. Сөекле фәрештәбез Арча районы Үрнәк авылында бабабыз Ханафи, әбиебез Багданурның гаиләсендә уллары Ханиф һәм кызлары Гөлсинәдән соң өченче яраткан балалары булып якты дөньяга аваз сала. Тырыш, тыйнак, акыллы кыз кичкенәдән үк белемгә омтылып, мәктәпне уңышлы килеш тәмамлый. Үз теләге белән Габдулла Тукай исемендәге Арча педагогия көллиятен тәмамлый. Соңыннан Казан шәһәренең педагогия институтында белем ала. Кулына дипломын алган яшь белгеч хезмәт юлын башлангыч сыйныф укытучысы буларак башлап җибәрә. 16 ел гомерен кичкенә балаларга белем, тәрбия бирүгә багышлый. Аннары рус теле һәм әдәбияты укытучысы буларак эшли башлый. Барлыгы 41 ел дәвамында укытучы һөнәренә тугрылыклы калып, җитәрлек биеклекләр яулый. Шулар арасында Россия Федерациясының Мәгариф һәм фән министрлыгының мактау грамотасы, Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының мактау грамотасы һәм башка күп төрле һәм дәрәҗәле рәхмәт хатлары һәм почет грамоталарını атап китеп була. Әмма иң олы биеклек алуы аныңча ул балаларның яратып күзләренә каравы. Шулай булмыйча, ягымлы, назлы, кешелекле шәхес буларак ул һәрбер балага үзенчә юл табып, ярата һәм аңлата белә. Шәхси тормышына килгәндә дә ул күпләр үтә алмаслык юлны матур килеш узды. Ике улы, без Расил һәм Рафилгә бар мәхәббәтен, сөюен биреп, кирәк чакта кырыс, таләпчән дә булып, чын кешеләр итеп тәрбияләп үстерә алды. Бүген әниебез, без шушы тормышта биеклекләргә ирешкәнбез икән, монда синең өлешең бик зур. Шуңа һәр вакыт бурычлы булып, мәңге сине яратып, хөрмәт итеп, гел шатландырып кына яшәргә ышандырабыз. Син бит газизыбыз, олы бәхет татырга лаеклы. Рәхмәт сиңа әниебез, әбекәебез, төн йокыларыңны йокламыйча безне иркәләп үстерүеңә, олы тормышка басарга ярдәм итүеңә. Күзләреңдәге бәхет очкыннарыңны саклап кал. Ходай сиңа озын гомер бирсен. Син безнең гаиләбезнең төп җылылык чыганагы. Һәр иртәң синең кояшлы булсын. Нык сәламәтлек һәм иминлек, хыялланырга һәм үз хыялларыңны тормышка ашырырга көч һәм теләк телибез. Син безнең бик сабыр һәм көчле шәхес. Бер кайчан да тормыштан уфтанмыйсың. Бу изге эшләрең өчен меңләгән саваплар сиңа насыйп булсын. Тормыш иптәшең Азат Диганшинович белән матур, парлы гомер кичерегез. Без дә сезгә гел шатланып кына кунакка килик. Игелекнең зур үрнәге булып, син торасың әни тормышта. Әни дип әйтер кеше булгач, рәхмәтле без шушы язмышка. Әниергә булган рәхмәт сүзен алмаштырмас һичбер бүләктә. Авырмыйча озак яшә әни, балаларым шушы теләктә. Күпме еллар үткән, маңгайга сыр салып, ә күңелең һаман яшәле. Балаларыңа, оныкларыңа терәк булып, озак еллар әни, яшә әле. Хөрмәтле кодагыебыз, без дә балаларның җылы теләкләрен дәвам итеп, үз чиратыбыздан котлап китик. Беренчедән, шундый акыллы, тырыш, батыр, җитез, чын ир-атлар тәрбияләгән ана буларак сиңа олы рәхмәтебезне җиткерәбез. Гел дә шундый ук көләч йөзле, ачык шат, сабыр, уңган куллы, өлгер. Бала аныкларына гына түгел, ә безгә дә бар яклап үрнәк булып кал. Күрүшеләр ешрак булып, гел аралашып яшәргә насыйплар булсын. Туган көнең белән котлап чын күңелдән, теләкләрнең телик, иң изгесен. Булган сәламәтлек сине ташламасын, барыр юлың гөлгә күмелсен. Гомер юлың чәчкә үреп ак бәхеттә, сөендереп, сөеп куандырсын. Аллаһ биргән тормыш якты булып янсын, яшәү дәрте биреп яндырсын. Мин бәхетле диеп яшәү язсын сиңа, язмышыңа булсын рәхмәтле.
кояш нурын үз күзләрең белән күреп, җиргә басып йөреп бәхетле. Хөрмәтле Алия Ханафиевна, якын кешеләрегезнең бар теләкләренә кушылып, алар сайлаган матур җырны бүләккә яңгыратабыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз, юбилеегыз котлы булсын. Кайтып килик әнкәйләргә. Бөтен булган чәчәкләрне җыеп алып, йолдызларны, кояш айны кулга тотып, очып кайтыр идем әнекәй синең янга. Башны ияр идем кабат синең алда. Әнкәемнең бит очларын үбәр идем, йөгереп кайтып кочагына керер идем. Әнкәемнең бит очларын үбәр идем, йөгереп кайтып кочагына керер идем. Ара-ерак кайтып булмай әнкәйләргә, бары уйлар туган йортта игезләрдә. Дөнья мәшәкатен сызып читкә куяп, кайтып килик әнкәйләргә. Әнкәемнең бит очларын үбәр идем, йөгереп кайтып кочагына керер идем. Әнкәемнең бит очларын үбәр идем, йөгереп кайтып кочагына керер идем. Бөтен булган чәчәкләрне җыеп алып, йолдызларны, кояш айны кулга тотып, очып кайтыр идем әнекәй синең янга. Башны ияр идем кабат